Баймак районы 2 Өткөл авылында Башкортостандың атқаданған мәдәният хезмәткәре, мәгариф отличниги, Батыр Вәлид премия лауреаты Азамат Тажетдинов истәлегенә традицион көрәш ярышлары һәм шәхескә тактаташ асу тантанаһы үтте. Байрам сараһыннан әзерләнгән репортажда ошо хакта тулырак. 3-нче ел рәттән Өткөл авылы көньяк районнарның иң көчле көрәшчеләрен үзенә ия. Баймак, Бөрьян, Елайыр, Хайбулла, Әбиялил, Белорет райондары командаларын берләштергән был сара ошо авылдан сыккан күренекле шәхес Азамат Тажетдиновтың якты истәлегенә арнап үткәрелә. Туган еренең тарихын, кешеләрен өйрәнүче педагог үзе исән чагында ук тифтәләгән китаптар сыгарып өлгерә. Авылда яңа мәктәп һалдыруды ла юллаган шәхескә арналган спорт саралары бунан 3 ел элек сафка ингән яңа мәгариф усагының бинаһында оештырыла башлагайны. Елдан-елы көрәш майданына килүче спортчылар саны ла арта бара. Быел Белорет районы командаһы тәүгә катнашты. Спорт залдың мына гына төзеп үттек әле без. Шуңа башлап киттек менә көрәш белән заниматься итәргә. Бездә Белорет районында әле көрәш вообще булманы. Яңа гына башлап китеп барабыз инде менә. Көрәш белән көрәш секциясын асып менә хәзер беренче мәртәбә балдарды алып килдек менә. Иң яхшы көрәшчеләр Баймак һәм Әбиялил районнарында яшәй. Был төбәктәрдә традицион рәвештә спорттың көрәш төре нык үсешкән. Айрыуса 2-нче Өткөл, Төмәс, Таулыкай, Юлык авылларында көрәш секциялары эшләй һәм ошо авыллардан килгән балалар яхшы һөҙөмтәләр күрһәтә. Мин 5 ел өйрәнәм, занимация итәм. Бездә Баймда атай Вальтов Акер өйрәтте. Төрле приемдарга мен хәзер балайла 9 класста укыйм, Баймак лицей-интернат. Бездә занимация итәм. Ол любой көрәштә үзеңдә нәмәштәң, һәйбәт яктан гына күрәтәң, көстә улаң. Ошо көндө мәктәп бинаһында Азамат Тажетдиновтың якты истәлеген мәңгеләштерү буенча тактаташ асылды. Гомере буе үз авылы, авылдаштары өчен янып көйүп яшәгән Азамат Әгъзәм улына ошо көндәрдә 80 яшь тулган булыр ине. Аталарына тактаташ асуда уның балалары һәм иендәре лә катнашты. Атай күп өлеш уның әйткән ярдәмдары, уның баягы эштәре, ярдәмсы, воспитание. Үзе мәктәптә, өйдә, шул үзе бәләкәй сакта бергә мәктәптә, өйдә яшәгәндә шул зур өлешендә. Уның күп атай торганда нимә әйтеп була инде? Атай. Матур һүзләр, уның матур яшәгәне, матур итеп яшәнеләр. Менә дигән эштәре менән үзе, менә укытучы һөнәре менән бөтен халык алдында китаптары, кайбер үзенең язган китапларын укып, хәлләр шундай тәһир алганда, монда күп хүзләр. Азамат Әгъзәм улы Тажетдинов ул зур йөрәкле, ысул мәгънәһендә үзенең халкының улы. Моны уйлап караганда, ул туган ягым, туган халкым дип яшәгән кеше күпме китап сыгарып өлгерде. Мондай кешеле булу авылдар өчен зур бәхет. Ул авылдашларын мәңгеләштерде. Ул Байым ишанның исемен мәңгеләштерде. 2-нче Өткөлнең хугышта калган, хугыштан кайтмаган, гомумән фидакар хезмәт иткән кешеләрнең исемнәрен мәңгеләштерде. Мәктәптең директорлары булган, колхоз җитәкчеләре, бөтен урман җитәкчеләре. Менә шуңа күрә андай кеше менән авыл горурланала. 2-нче яктан бындай сараларның тәрбияви әһәмияте лә баһалап беткеһез. Гөлнур Ишбулатова, Әлия Әминева, Римьян Турин, яңалыктар хезмәте.